Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Шынлап та 2020-2021 уку елында без яңа программа буенча яшь абитуриентларны кабул итәбез укуга. Программа бик үзенчәлекле, ул ике өлештән тора дип әйтсәк, миңа калса дөрес булыр. Аның беренче өлеше татар теле һәм әдәбияты өлкәсендәге филолог һәм икенче өлеше ул журналистика. Без менә шулай итеп филология һәм журналистика өлкәсендә профессионаллар әзерләргә җыенабыз. Һәм журналистика буенча КФУда белгәнемчә аерым югары мәктәптә бар. Ни өчен бу белгечлек булдырыла? Шунлап та безнең Казан федераль университетында инде күп еллар дәвамында махсус факультет иделек, хәзер инде югары мәктәп эшләп килә. Безнең программаның үзенчәлеге шунда, без белгечләрне татар телендә әзерләячәкбез. Һәм моннан тыш әле без әзерли торган белгечләребезнең программасына шактый гына сәгать чит телләрдә кертәчәкбез. Шуңа күрә безнең инде фикеребезчә киләчәктә әлеге программа буенча белем алган яшь белгечләр, алар иң беренче чиратта татар телен, әдәбиятын, татар мәдәниятын әйбәт үзләштерерләр, әйбәт белерләр дип уйлыйбыз. Һәм инде һичшиксез журналистика серләренә дә алар инде үтеп керергә тиешләр. Һәм ничек уйлыйсыз, менә яңа белгечлеккә конкурс булырмы? Сезнең фаразлар нинди? Без әле күптән түгел генә әлеге программаны ачу турында сөйләшәбез. Инде шуңа карамастан бүгенге көндә балалар тарафыннан да, әти-әниләр тарафыннан да кызыксыну бик зур. Без инде ай саен ачык ишекләр көне уздырабыз институтыбызда һәм һәрбер чарада, ачык ишекләр көнендә әлеге программа буенча сораулар да шактый һәм әлеге программа белән кызыксынучыларның да саны күп булуын беләбез. Шуңа моннан чыгып инде әйтергә мөмкин, миңа калса конкурс зур булыр. Мин тагын шунысын билгеләп үтәргә телим. Бу программага безнең Россия бюджетыннан шактый гына бюджет урыннары каралган. Төгәлрәк итеп әйтсәк, 24 бюджет урыны. Шуңа күрә теләгән кешегә әлеге программага бюджет нигезендә укырга керү мөмкинлеге бар. Яхшы. Һәм татар журналистикасы белгечлеген укытуда яңалык булачакмы? Менә яңа методика бәлки булдырылыр. Шунлап та без менә бу программа турында, программаны ачу турында карар кабул иткәндә шактый гына уйландык. Бүгенге көндә бәлки инде ул башка юнәлешләр буенча да шушылай эшләргә тиештер, күпмедер күләмдә эшләнә ул. Бу очракта без нинди юлны сайладык? Без киләчәктә әлеге яшь белгечләр кая бара, кем булып эшләячәк, шуннан сүзне башладык һәм программаны, уку планын русча әйтеп әйткәндә инде работодатель белән бергәләп төзергә булдык. Ягъни бүгенге көндә республикабызда бик уңышлы эшләп килүче безнең матбугат органнары бар һәм Татмедиа агентлыгы эшләп килә. Без алар белән уку планын бергәләп эшләдек. Һәм киләчәктә уку планын гамәлгә ашырганда да турыдан-туры алар белән бергә эшләячәкбез дип килештек. Без инде моннан чыгып әйтә алабыз. Русча әйтеп әйткәндә ул практика ориентированный дип атала инде. Шушындай программа булачак. Ягъни турыдан-туры киләчәктә балалар кайсы урында нинди эшне башкарачаклар, без аларны шуңа әзерләячәкбез. Мин үз чиратымда инде безгә ярдәм кулы сузган Татмедиа агентлыгына һәм тәҗрибәле журналистларга да рәхмәтемне җиткерәсем килә. Практикабызны да без республикабызның шушы матбугат органнарында уздырачакбыз. Уку планы үзенчәлекле итеп эшләнә. Беренче курстан башлап балалар журналистика белән бәйле һәм бүгенге көндәге уңышлы эшләп килүче матбугат органнары белән таныша башлаячак.
Югары курсларда инде алар турыдан-туры күпмедер күләмдә үзләренең һөнәри эшчәнлекләре белән дә шушында танышачаклар һәм гамәлгә ашыра башлаячаклар. Ягъни әлеге өлкәдә укыган студент киләчәктә кайсы юнәлешләрдә эшли алачак? Шул хакында да. Безнең әлеге программа буенча белем алган яшь белгечләр киләчәктә әлбәттә инде алар фәнни тикшеренү институтларында, мәдәният, мәгариф оешмаларында да эшли алачак. Ләкин нигездә без менә бу программа буенча белем алган балаларны киләчәктә медиа тармакта эшләүләрен күрергә телибез. Моның өчен миңа калса барлык шартларда, барлык мөмкинлекләр дә бар. Һәм инде билгеләп үтүебезчә, без әлеге белгечләрне әзерләүдә республикабызның танылган журналистларын да тартачакбыз. Һәм бу алай гына да түгел. Без бүгенге көндә Россия Федерациясында танылган журналистлар белән инде сөйләшүләр алып барабыз. Кайбер дәресләрне хәтта Россия күләмендә танылган журналистлар да алып барачак. Һәм инде сезнең шәхси фикерегез кызык безгә татар журналистикасы һәм татар журналисты нинди булырга тиеш дип саныйсыз? Мәсьәлә катлаулы. Бер яктан караганда бүгенге көндә башка һөнәр ияләренә булган кебек үк журналистларга да шактый гына тәнкыйть сүзе яңгырый. Шул исәптән татар журналистикасына да. Икенче яктан бүгенге көндә әгәр дә теге яки бу басманың укучысы бар икән, караучысы, тыңлаучысы бар икән, димәк, әлеге басма, әлеге оешма кирәк һәм киләчәктә дә ул үзе өчен дәвам итәргә тиеш. Татар журналистикасына килгәндә, беләсезме, бүгенге көндә без беләбез, 40 меңгә якын тиражы булган газеталар бар. Радиоларыбыз безнең берничә радио эшләп килә татар телендә һәм аларның тыңлаучылары бар. Димәк, татар журналистикасы бар, яши һәм аның киләчәге дә бар дип уйлыйм. Инде икенче мәсьәлә замана белән бергә кадрлар әзерләү мәсьәләсе дә аңа карашта һәм андагы методикада үзгәрергә тиеш. Яңа алымнар файдаланырга тиеш. Без бит әле 15-20 ел элек социаль челтәрләр турында бүгенге дәрәҗәдә күз алдына да китерә алмаган идек. Хәзер бүгенге көндә ул социаль челтәрләрдән башка безнең матбугатны, журналистика юнәлешендәге эшчәнлекне күз алдына китереп буламы икән? Юк, әлбәттә. Моннан чыгып, инде татар журналисты да һичшиксез ул бүгенге заман таләпләренә җавап бирә торган белгеч булырга тиеш, һичшиксез ул үз өлкәсендә профессионал булырга тиеш. Еш кына менә шушындый ситуация белән очрашырга туры килә. Журналистлар теге яки бу чарада катнашалар һәм бик гади, бик элементар сораулар бирәләр һәм хәтта узган чара буенча да булып чыкмый ул сорау. Менә мондай бер булмасын иде. Әгәр дә журналист теге яки бу чараны яктырта икән, ул аны төрле яклап яктыртырга тиеш. Чөнки һәрбер ситуациягә, һәрбер фикергә төрле караш бар. Уңай караш булырга мөмкин, тискәре караш булырга мөмкин. Миңа калса журналист, татар журналисты нәкъ төрле яктан яктырта белергә тиеш һәм ул гадел булырга тиеш. Шуның белән дә аерылып торырга тиеш дип уйлыйм. Һәм инде сез менә хәзерге татар журналистикасыннан канәгатьме? Нәрсә җитми, бәлки шунысын әйтеп үтерсез? Күпмедер күләмдә инде җавап бирә башладым кебек әлеге сорауга. Мин нәкъ менә татар журналистикасын гына аерып күрсәтмәс идем. Әлбәттә, бер ничә сүз әйтергә мөмкин, нәкъ татар журналистикасына кайгылган мәсьәләләр буенча. Татар журналистикасы өлкәсендә эшләгән кеше, белгеч, журналист, ул инде һичшиксез татар телен камил белергә тиеш, телне сиземләргә тиеш, әдәбиятны һәйбәт белергә тиеш, безнең мәдәниятыбыз белән, безнең тарихыбыз белән таныш булырга тиеш. Башка юнәлештә ул инде
рус журналистлары да һәм башка тел журналистлары кебек үк ул теге яки бу вакыйгага үзенең мөнәсәбәтен матур итеп белдерә белергә тиеш һәм әлеге вакыйганы дөрес итеп төрле яклап яктырта алырга тиеш. Без инде менә бу яңа программа ашып, күпмедер күләмдә үзебезгә дә җаваплылык алабыз. Безнең өчен әлбәттә күпмедер күләмдә ул яңа өлкә журналистика. Икенче яктан караганда бәлки яңа да түгелдер, чөнки бүгенге көндә медиа тармакта безнең уку йортын, нәкъ безнең белгечлекләр буенча белем алган бик күп белгечләр эшли һәм уңышлы эшлиләр. Шуңа күрә без инде авыз тутырып әйтә алабыз, әлеге тармак өчен без инде белгечләрне шактый еллар дәвамында әзерләп киләбез. Бу яңа программа ул үзенчәлекле, без аны нәкъ менә бүгенге көндә эш бирүче турыдан-туры теге яки бу юнәлештә эшләүче оешмалар белән һәм белгечләр белән бергә гамәлгә ашырачакбыз. Һәм сез алдан әйтеп үткән идегез, газета журналлар юкка чыгу турында. Нәкъ менә басма газета журналларының юкка чыгачагына сез ышанасызмы, юкмы? Кеше шулай куркытып әйтә, сөйли хәзерге заманда. Сезнең фикерегез нинди? Беләсезме, ул инде үз вакытында радио уйлап табылгач, төрле фикерләр булган, телевизор, телевидение безнең кулланылышка килеп кергәч, шулай төрле фикерләр булган. Ул заманда да әгәр дә архивны күтәреп карасаң, фикерләрне әйләнеп кайтсаң, ул заманда да әйтүчләр булган. Радио уйлап табылгач хәтта. Хәзер инде кеше газета журналлар укымас, менә радио гына тыңлар, чөнки утырып бер нинди дә аерым энергия түкмичә яңалыкларны шушы радио аша гына кабул итәргә мөмкин дигән фикерләр булган. Телевидение белән дә нәкъ шундый ук ситуация. Хәзер инде соңгы елларда менә бу социаль челтәрләр белән бәйле рәвештә, интернет белән бәйле рәвештә әлбәттә менә шундый фикерләр яңгырый. Минем фикеремчә, басма матбугат ул булган һәм булачак, чөнки аның бүгенге көндә укучысы бар. Без инде әйтеп үттек, 40,000 тиражы булган газеталар бар икән бүгенге көндә. Димәк, әлеге басма матбугатның аның киләчәге бар. Икенче мәсьәлә, нишләп менә бер вакытта безнең шушындый 40-50 мең тиражы булган басмалар бар, икенче басмалар 500-1000 тиражда җыя алмый. Димәк, монда әлеге оешмаларга уйланырга кирәк, материалны бирү өстендә аның төрләрен бәлки күбәйтү буенча һәм башкасы монда инде профессионалларга уйлану өчен җирлек бар. Без әзерләгән белгечләр киләчәктә алар шулай ук миңа калса менә бу матбугат тармакларының төрле өлкәләренә үзелешләрен кертерләр дип ышанабыз. Һәм инде киләчәктә һичшиксез безнең татар телен, татар әдәбиятын, татар мәдәниятен саклауга да үз көчләрен куярлар дип өметләнәбез. Һәм татар теле дигәннән менә шундый сорауга биреп китәсем килә. Хәзерге шартларда туган телне, ягъни татар телне ничек саклап калып була? Ничек уйлыйсыз? Бер яктан мәсьәлә бик катлаулы, икенче яктан ул бик гади. Без һәр кайсыбыз татар милләтеннән булган кешеләр, әгәр гаиләдә үзара аралашу барышында үз телебезгә игътибарлы булабыз икән, үз телебездә аралашабыз икән, миңа калса мәсьәләнең төп өлеше нәкъ менә шушы этапта хәл ителә. Киләчәктә инде ягъни башка баскычларда, ул мәгариф өлкәсендә, башка тармакларда әгәр дә без телебезне тиешле дәрәҗәдә кулланабыз икән, укыту өчен мөмкин булган кадәр үз ана телебездә оештырабыз икән, миңа калса монда бернинди дә кыенлык юк. Бар тик һәр кайсыбызга менә бу мәсьәлә буенча җитди уйланып, үзебез булдыра алган дәрәҗәдә тиешле эшне оештырырга кирәк. Татар информ.
Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.